Алдагы матур кытлау Сызрань шәһәренә аша. Бүген үзенең сәер, шул ук вакытта бик матур булган 40 яшьлек юбилейлы туган көнен Кирюшкин авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Заитова Гөлгенә Ризовна каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны газиз әти-әнисе, Ахмировлар гаиләсе, Румия Махмутовна һәм Риза Мөкәддәсович, Сызрань шәһәреннән сеңлесе Гөлия Зайдуллина, кызы Алина белән котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. 40 ел элек олы сөенечебез булып, татлы кызыбыз, беренче балабыз Гөлгенәбез туды. Хәзер дә мин аны күкрәгемә кысып, бәхетләр теләгәнем күз алдымда. Якты кояшлы яз башында туып, ул барчабызга җылылык таратты. Мәктәптә тырышып укыды. Аннары Ульяновск дәүләт педагогия университетына укырга керде. 5 елдан соң кулына дипломын алган яшь белгеч буларак, хезмәт юлын күрше Югары Терешка авылы мәктәбендә укытучы буларак башлап җибәрде. 2 елдан соң Тольятти шәһәренә күчеп китте. Озакламый киявебез Рамил Абдулхалим улы белән матур гаиләләрен кордылар. 1 елдан соң барыбызны да шатландырып, нәсел дәвамчылары, уллары айратны тудылар. Ә инде 4 елдан соң һәммәбезнең сөенече булган гаиләләренең кояшы Аминабыз туды. Үзебездән читтә яшәсәләр дә, алар еш кына кунакка кайтып, гел ярдәм итеп торалар. Олылаганнары өчен зур рәхмәтләр укыйсыбыз килә. Апам минем өчен икенче әнием сыман. Кичкенәдән ук без бер-беребезгә нык терәк, олы таяныч булып үстек. Бала чактан ук ул минем яклаучымда, саклаучымда булды. Олыгаеп җиткәч тә язмыш төрле авырлыклар алдыма китереп бастырса да, апам барыбер минем янәшәмдә булып гел ярдәм итте. Минем баламны үстерешергә булышты. Мине кызым ничек яратса, Гөлгенә апасын да шулай ук бик ярата ул. Авыр чакта зарымны, булган серемне апама сөйлим дә, күңелемдә җиңеллек тоям. Жизни белән икәү алар гел безнең янәшәдә. Раббыма шөкер кылып, рәхмәт укыйм. Әле ярый син, апам, дөньяга тугансың да булгансың. Алда безнең балалар да шундый ук тату, якын булып үсеп, бер-берсенә гел ярдәм итеп яшәсеннәр иде. Бүген кадерле кешебезне ихластан матур юбилее белән котлыйсыбыз килә. Киләчәктә дә аның гаиләсендә тынычлык, эшендә уңышлар юлдаш булсын. Һәр вакыт теләгән теләкләре, куйган максатлары, булган хыяллары чынга ашсын. Без аны барыбыз да бик яратабыз. Гөлгенәбез, котлы булсын матур юбилеең. Бүген теләк җыйдык бәйрәмгә. Исәнлегең, олы шатлыкларын, сөенечен төрдек бәйләмгә. Гаиләң матур, сөенеп туйгысыз. Балаларың үсеп җиткәннәр. Инде артта тезелешеп хәзер күп җиңүләр алып киткәннәр. Иң мөһиме саулык какшамасын. Ул бит җирдә олы байлыктыр. Якыннарың гел янәшә булу безнең өчен олы шатлыктыр. 40 яшьтә чәчәк атып алда, һәр көнеңә яшә сөенеп. Йөрмә бер дә әкрен генә инде картаямын диеп көенеп. Котлы булсын кабат юбилеең. Теләк белән сәлам юллыйбыз. Синең өчен бүген ихлас килеш, барыбыз да бергә җырлыйбыз. Хөрмәтле Гөлгенә Ризовна, юбилеегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Sular kebekeginde büte arka kala yaşlık yılları Barıp gelir de kemerimiz gelge Yoksuların kaydır yolları Ter birilgen kömür pabatılan Ütkenlerge paydu var miken Yaşlıklarını ezilip sana
dağın üzü sarıken Akasılar kebekegin merüte artta kala yaşlık yılları Barıp gelir de geber mizgilge yoksuların kaykır yolları Akasılar kebekegin merüte artta kala yaşlık yılları Barıp gelir de geber mizgilge yoksuların kaykır yolları Yanımızda kızlar bulan şahta uygan ümitlerini akılıyız Bu hatalı durmuş yıllarında babınsak da alga atılıyız Akasılar kebekegin merüte artta kala yaşlık yılları Barıp gelir de geber mizgilge yoksuların kaykır yolları Akasılar kebekegin merüte artta kala yaşlık yılları Barıp gelir de geber mizgilge yoksuların kaykır yolları Hayırlı iş kazan işenler misiniz? Nişegine yıllarımızı varsa yaşlığımız bala gönülde Selametlik bəxin, sabı məğəbət balqıtırsın durmuş düğünde Akasılar kebekegin merüte artta kala yaşlık yılları Barıp gelirdik bir mizgilge yoksuların kaykır yolları Akasılar kebekegin merüte artta kala yaşlık yılları Barıp gelirdik bir mizgilge yoksuların kaykır yolları Barıp gelirdik bir mizgilge yoksuların kaykır yolları Yoksuların kaykır